Исәнмесез, саумысыз дип татар эстрадасын яктыртып барган шоу-біз тапшыруында сезне сәләмен мин Ландыш Нигъмаҗанова. Бүгенге тапшыруда TMTV премиясендә кем иң кыйммәтле күлмәктә чыгыш ясаган? Илназ Минвалиев ничек сәламәтлеге артыннан карый? Салават Миннехановның һәм Гүзәлемнең концерты ни өчен телепортация дигән исем йөртә? Чәчкә серләрен ача. Татар эстрадасының йолдызлары турында яңалыкларны киләсе сәгатьтә тыңлагыз. Без башлыйбыз. 2 апрельдә Пирамида концертлар залында беренче татар музыкаль телевизион премиясе узды. Бу грандиоз вакыйгадан 2 атна үтсә дә, әле һаман премия белән бәйле булган бәхәсләр, фикерләр, имеш-мимешләр тынмый. Күпләрнең артистларының образлары кызыксындырды. Концерт башында кием алыштыру буенча лидерлыкны бу юлы мин яуладым. 5 тапкыр образымны алмаштырдым. Һичшиксез тамашачылар өчен иң истә калган образ алтын сыланып торган костюм. Бу чыгышны шәнечкеле телләр әле дә шәйни. Рәхмәт сезгә. Премияның иң кыйммәтле күлмәге Вероника Кузнецовада булган. Ул әлеге күлмәген махсус TMTV премиясе өчен тиктергән. Туры сүзле башкаручы Иркә мәсәлән, премия өчен тиктирелгән күлмәктән баш тарткан. Сәбәбе калган җырчыларның күлмәкләре рәтенә үзенекен бик гади дип санауда. Сез җырчыларның образлары турында Women's Day интернет порталында укый һәм үзегезнең бәягезне бирә аласыз. Күпләр узган TMTV премиясеннән соң яңа гына ябыккан чәчкә янәдән тазарган. Артист кеше үзенең төс кыяфәте артыннан карарга тиеш. Шартлый бит инде дип шәйнәүчеләр шактый булды. Дуслар, сәбәпләрен белмичә кешене тәнкыйтьләргә ашыкмагыз. Чәчкәнең тазаруы сәбәпле бөтенләй икенчедә. Җырчының тормышында куанычлы үзгәрешләр барлыкка килде. Ул тиздән әни булачак. 6 айда булган чәчкә үзен яхшы хис итә. Кем көтеләсе әлегә билгесез. Шуңа күрә исемен әле уйлап тапмаганнар. Иң мөһиме исән-сау тусын дип комментарий бирде чәчкәнең тормыш иптәше Ирек. Шоу-біз тапшыруының командасы аларның гаиләсен шундый куанычлы вакыйга белән чын күңелдән котлый. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Чәчкәнең гаиләсе бәби тууын көтәләр генә. Ә менә Айрат Сафин гаиләсендә бәби туды инде. Күптән түгел генә популяр башкаручы татар җыры һәм TMTV премиясенең лауреаты 2 тапкыр әти булды. Беренче музыкаль телевизион премиясе алдыннан гына бу дөньяга нәни Диана аваз салды. Хәзер инде җырчы фатир зурайтырга планлаштыра. Гаилә ишәгә бит. Сафиннар гаиләсен яңа бәхетләре туу белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Sağınıdım avılımın kırlar, Turgaylı kim bası yılları. Şu yıllar ızganıda, Turgay jön sızganıda, Hatırlıyım yaşlığım yılları. Şu yıllar ızganıda, Turgay jön sızganıda, Hatırlıyım yaşlığım yılları. Бу атнада башкалабызда филармония концертлар залында Гүзәлем һәм Салават Миннехановларның телепортация исемле концертлары узды. Бу тамаша турында ишеткән һәрбер кеше беренчедән ни өчен телепортация дигән сорау бирәләр. Бу сорауга җавапны җырлы-моңлы тандем әлеге тамашага багышланган пресс-конференцияләрендә бирде. Һәрбер артистның ойрылып торасы килә бит инде. Ниндидер нәрсәдә калган җырчыларда, аның җырларында, аның тавышы белән дә, клиплары белән дә, концертлары белән дә ойрылып торасы килә. Шуңа күрә без дә инде башта уйлаган идек инде, шулай идек, бәлки безнең концертыбыз җырлар аша кайтам яшьлегемә дип инде бер исем биргән уйлаган. Классический. Ну ойрылып торасы килә. Шуңа күрә телепортация. Узган тамашада Кил-Кил клибында төшеп популярлык яулаган әби белән бабайны да күрергә мөмкин иде.
Әлеге шоу-программа үзенчәлекләргә бай иде. Сәхнәдә баш урынына экранлы манекеннар гына не тора иде. Гомумән, тамаша бик җиңел, күтәренке кәйфтә узды. Дуслар, тышта яз. Димәк, концертлар сезоны тиздән тамамлана. Язның соңгы концертларын күрергә ашыгыгыз. 22 апрель филармония концертлар залында җырлауыки концерты узачак. Бары тик монда гына син яраткан артистларың белән бергә кайнар хитларны җырлый аласың. Душта гына җырларга димәгән бит. Тәнең җаның белән ял итәргә кил. 28 апрель көнне Уникс концертлар залында зур бәйрәм булачак. Сез яратып көтеп алынган бай эчтәлекле иң күп артистлар чыгыш ясаячак зур концерт тамашасы. Бу кичәдә сез яраткан хитлар, популяр җырчылар, кыскасы, менә дигән концерт булачак. Театраль тамашалар яраткан кешеләр театраль солянка концертына рәхим итегез. Бу гади концерт түгел, бу зур тамаша. Артистлар нинди образларда чыгыш ясарлар? Әлеге тамашада нинди сюжет линиясе булыр? Бу сорауларга җавапны сез 12 һәм 13 майда филармония концертлар залында белерсез. Билетларны кассир.ру, билетси.ру, концерт.ру сайтларыннан алырга мөмкин. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Bakşardındağı dalda ezdirip sayrı bir kış Sayrı yol şeylerdegine işitilmi kesin kış Eyde sandılaş ütesini dileğimde Singine avan yarasın 20 yaş yüreğimde Eyde sandılaş ütesini dileğimde Singine avan yarasın 20 yaş yüreğimde Татар җыры Мәскәүдә. Мәскәүнең Герәге Кремль дәүләт сараенда 6-нчы тапкыр халыкара эстрада фестивале татар җыры гөрләп узды. Бу кичне татар җырына сусаган мәскәүлеләр зарыгып көтте. 30 популяр артист татар җырына тугры 6000 тамашачы һәм хит җырлар. Фестивальнең масштаблары ел сайын шаккаттыра. Метрлар татар эстрадасының легендалары белән бер сәхнәдә яшь популяр башкаручылар да чыгыш ясый. Халидә Бигичева, Рөстәм Закиров, Иркә, Мөнир Рахмаев, Зөфәр Хайретдинов, Илмира Сулейманова, Илмира Нагыймова, Гүзәл Уразова, Фирус Симаев, Закир Жахбан, Фирус Кахиров, Ришат Төхвәтуллин һәм башкалар. Фестиваль тәмамлангач, тамашачылар алкышлары белән озак кына вакыт артистларны сәхнәдән җибәрмәделәр. Сәясәт, бизнес, спорт, шоу-бизнес вәкилләре арасында Рәсәй мөселманнары Диния нәзарәте рәисе Равил хәзрәт Гайнетдинне дә күреп булды. Казанда инде дәрәҗәле брендка әйләнеп зур уңыш белән узучы фестиваль хәзер мәскәүлеләр эчендә зур җыр бәйрәменә әверелде. Йөрәкләрдән йөрәкләргә Өметләрдән өметләр Җәйләп ята чәчәкләр яшәү Һәр күңелгә барып җитеп Татар халкын бердәм итеп җырлый гаилә безнең татар җыры Һәр күңелгә барып җитеп Татар халкын бердәм итеп җырлый гаилә безнең татар җыры җырлый гаилә безнең татар җыры җырлый гаилә безнең татар җыры Татар музыкаль телевизион премиясенә видео котлау җибәреп, безне сөендергән җырчы Алсу 3нче тапкыр әни булырга әзерләнә дигән имеш-мимешләр йөри. Төз матур фигуралы Алсу соңгы арада киң әйберләрне ешрак, үкчәле аяк киемнәрен сирәк кия башлаган. Соңгы чыгышында репортерлар бик кызыклы кадрлар ясап өлгерделәр. Бу фотоларда Алсуның үсеп килгән ише ачыктан-ачык күренә. Әлеге имеш-мимешләр дөрес микән, юк микән, вакыт күрсәтер. Bilmiyorum
Шоу-біз тапшыруында премьера. Біргелеп қарайбыз. Hislerime yalıttın salın Nik kuruladım qarashimdan Yılmayırğa sebep tabın Suyundirdin sen tonqashın Kütmagenden akış gibi Ütüp girdin Canıma uylarımdan Esir ettin Köngülüm sen aşkına Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yıldızım Unutulan yanlarında Devam bir şu canlarıma Kanatlanır Işık baran Sensiz bəxitimni tapmam Qarangıda Yaktı izin Mindən singə yollar salğan Aldı almam Sanduğaşın Köngəlimə Yol açdım İzleyim seni Qıyğaş qaşın Yılmaydım da mindən qaçdım Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yalnızım Unutulan yanlarında Deva bir şu canlarıma Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yalnızım Unutulan yanlarında Deva bir şu canlarıma Sağlanaman tam yıldızım Sensiz kalamam yalnızım Unutulan yanlarında Devam bir şu canlarıma Sağlanaman tam yıldızım Sensiz kalamam yalnızım Unutulan yanlarında Devam bir şu canlarıma Sağınaman tam yıldızım Sensiz kalamam yalnızım Unutulan yanlarında Devam bir şu canlarıma Бүгін филармония концертлар залында Рәвешләр юмор театрының әкият буламыгы дип исемләнгән тамаша узды. Бу тамаша алдыннан безнең репортерлар егетләр белән Зәңгәр-Күлдә очрашты. Әлеге тамашага әзерлекләр ничек барды? Әби егетләр белән ни өчен талаша? Шушы һәм башка сорауларга җавапны киләсе репортажда белерсез. Сәлам достар, шоу-біз тапшыруында бүгін қонақта 4 популяр артист, юморист, мәзәкселәргә яратучы егетләр, Рәвешләр төркеме. Тиздән килергә тиешләр инде алар, ләкин күренмиләр. Тегендә ниндидер бер хәерче генә машина күренә, бәлки алардыр ул.
Дуслар, бүген инде эксперимент булачак. Без бүген рәвешләр белән суга керәчәк. Без суның градусын әйтә алмыйм. Урамда җылы, суда бераз салкынрак. Пока бу теманы калдырып торырбыз, рәвешләрнең хәлләрен, эшләрен белешеп алырбыз. Рәвешләрнең хәлләре әйбәт, Аллага шөкер, елдан ел менә 7 ел үтте безнең менә бергә уйшып йөри башлаганга, концертлар куеп, ничә концертлар ел саен арттырабыз. Аллага шөкер, халык яратабыз дип әйтәләр, по крайней мере, дөресен әйткәндә. Теге бер кеше дә сүкмә битен күзенә карап, эшләр бара, Аллага шөкер, әйбәт. Менә егетләр, һәрбер төркемдә рольләрне ничек булса да бүләләр, вазифаларны бүләләр. Кемдер төркемнең башы, мие була бит инде, идеялар уйлап чыгара, кемдер инде сөйли. Менә сездә ничек рольләр бүленгән икән? Кайсыгыз монда баш, кайсыгыз кул, кайсыгыз тел? Безнең Фәрит инде башта скелетны ясап алып килә дә, инде безнең Фәрит ул теге мазохизмнар ярата. Кемгә теге кыйнау, сугу, ягы, миңа гел исерекләгә, гел исерекне я берим. Тормышта ничегрәксең? Тормышта нормально. Юк, вообще не пьющий. Не пью, не курю, не ем, не сплю. Вообще ялт иткән, бер тибүдә кабына торган җегет. Яра, синең турында туктатык. Хәзер башка егетләрне дә искә төшерик әле. Ничек алар нәрсә эшли? Теге була һәрберебезнең үзебезнең конкрет туры килерлек ала юк, теге рольләр ниләр юк. Менә шунда без эш дәврендә инде программаны яңасын әзерләгән дәврдә шунда билгелибез җегетләребезне. Уйлап карасаң, театрыбызда инде рольләребез безнең бик күп. Без инде ничек дип әйтергә кирәк, Аллага шөкер, егетләребез барыбыз да тырышабыз. Нинди генә образны алсак та, аның өстендә инде ел дәврендә эшлибез, тулыландырырга тырышабыз. Кирәк икән без әби, кирәк икән без бабай, кирәк икән без урам егете, кирәк икән без хатын-кыз образы, һәм башкасы, һәм башкасы, һәм башкасы. Һәм инде театрга килгәндә теге аерым менә син бу бул, син моны булдыра аласың дигән теге төртеп әйтелгән әйбер юк. Ул бит кешенең образыннан, кешенең ичке дөньясыннан күренә. Кем ничек башкарылганы, шулай бит. Ул нәрсәдән чыгып билгеләнгән образлар номер эчтәлегендә, номерда катнашучы образның характерына карап, аның кыяфәтенә карап, аның нинди сүзләр әйтелешенә карап, тулысынча башта образ тудырыла һәм кемгә ул туры килә, кем аны башкарыла, шуны билгелибез. Шуннан соң гына уйнап карыйбыз. Следите за музыкой, сейчас будет такая штука. Опа, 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 па. Опа, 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 па. Опа, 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 па. Опа, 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 па. Ничек ойнайсың сен бұл гармонда? Гармон түгіл, баяну. Мена как-то по барабану, гармон мол, баян мы, барабан мы, ничек ойнайсың дейм? Бармақлар білән ничек итеп? Я сен тұяқ білән түгіл. 5 жыл бойы музыка мәктәбендә оқыдым. Аннан соң 5 жыл бойы училищеда оқыдым. Менә хәзер 4-нче курста консерваториядә укып ятам. Ну ты ботаник. Сез менә егетләр ничек уйлыйсыз? Акыллы кеше генә юморны аңлый дигән бер сүз әйтем бар. Менә бу фикер белән сез килешәсезме? Беләсең, бу чиракта сатылашып та була, бу чиракта зур дискуссиядә куптары була. Безнең номерларны аңлар өчен бераз гына шулай интеллект кирәк. Чөнки без чиста анекдотлар сөйләмибез номерлар вакытында. Без бөтенесен үзебез язабыз һәм безнең номерлар вакытында яңгыраган сүзләрне, яңгыраган юмористик фикерләрне бераз гына эшкәртеп бетереп үзеңә аңлап бетерергә кирәк. Аның өчен кирәк бераз гына монда баш эчендә урнашкан теге баш миен селкетергә кирәк. Аклы сырылы мәддәне бераз гына селкетергә кирәк. Һәм бу нәрсәгә шулай эшлибез, бераз гына кеше үзенең акыл эшчәнлеген тәрбияләсен өчен, тупы юмор гына карап утырмасын өчен, бераз гына тәрбияви характерда булырга тиеш миңа калса юморда. Менә без шушы максат белән алга таба эшлибез, эшләячәкбез. Тойларда бар. Халык тойларда. Иртә белән бер шагашы абитка бер пирогы кич белән бер буткасы. Бу картлар йортыннан 2 тырба тикмәгәнгә генә чыгып тормыйдыр малай. Газпром үзенең газын бездән аладыр, пожалуй. Шунда мин әйтәм, ялгыш ышкын чыгып китеп шартласак, хыяллар шунга шадыеп утырырсың. Газпром белән. Ярый, шушы телевизор бар. Шуны карап юанабыз. Кабзып киткән. Вольта кадәр югалган аны. Әби яңа ул. 91 елга.
инаңның баттарайы. Сезнең иҗатыгыздан ятсыз мәзәкләр вообще юк дип әйтә аласызмы? Элек булгандыр, әзрәк булгандыр, бәлкем урысча әйтмешли, намеклар биргәнбездер әйбит, һәм менә шул вакытта караучы тамашачылар уйлыйдыр инде, буларның оятсыз инде димме? Юк. Соңгы 2-3 ел эчендә без үзебезнең структураны кардинал рәвештә үзгәрттек. Без билдән түбән әйбергә хәзер гомумән кагылмаска тырышабыз. Хәзер бит инде юмор осталары, юмор төркемнәре күбәя бара татар эстрадасында, татар җырчылары арасында татар җыры бар. Хәзер инде яңа гына барлыкка килгән TMTV премиясе булып узды. Юмористлар арасында менә шундыйрак бер премия димсең инде батылмысың, менә шундый әйбер оештырырга теләк юк идеме? Ну, аны үткәргә кирәктер. Аны менә үткәргә кирәк 1 апрельдә Казанда бер зурлап, матур итеп. Ну, 1 апрель көнне аны үткәреп булмый бер яктан, чөнки һәрбер юмор театры үзенең концертын куярга тырыша. Хәзер бит инде барбер заманасы шундыйрак теге акча дигән әйбер бар, үзеңә барбер эшләү. Юмор фестивале ул булай җан өчен дип атала. Ул җан өчен. Җан өчен эшләүчеләр бик сирәк дөрсен әйткәндә, аларны да бик эзләп кенә алырга кирәк. Менә шундай бер эшләсәң, мөгаен ул тагындай бәтрәк булачак, чөнки гел җыр гына димәгән бит инде. Һаман җыр гына тыңлап утырып булмый бит инде, дуслар. Дөрсен әйткәндә, әзрәк көлергә, юмор да карарга, әзрәк мәгънәле сценкалар карарга кирәк. Шулай бит. Рәвешләр төркеме алар гел дусмы, яисә инде төрле низахлар, төрле әрләшүләр барлыкка киләме? Менә безнең бик шундый кешебез бар арабызда. Рәвеш. Мен как раз Әбри Хабриевка төрттереп әйтүем, инде бик требовательный кеше дип әйтимме соң инде. Тавыш чыкса Әбри аркасында чыга инде. Әбри әйтәле. Чөнки күп очракта әйтелгән эшне җиренә җиткереп эшләмиләр. 100 кат әйтергә кирәк, шул ук Раушанга. Дөресен әйткәндә, әлбәттә инде әрләшсе булмый, теге нишләп әйтергә кирәк инде, әзгә теге сүз көрәштермеш булмый. Шунсыз дөнья кызык түгел бит. Мин күп очракта бөтенесен эш хәрефкә җибәрәм. Җыйналар да Уфага чыгып китәләр. Эш хәрефне ишеткәч, була, ансыз булмый, ул урыс термине белән әйткәндә рабочий процесс. Татар эстрадасының җырчыларын, артистларына сез пародиялар ясыйсыз, әйбәт. Иң яхшы килеп чыга торган пародия ниндирәк икән ул? Иң яхшы килеп чыга торган пародия дип билгеле бер персонажны әйтеп булмый, аерып әйтеп булмый. Кемгә чыгара алабыз, шуның бөтенесен чыгарга тырышабыз. Быел театрыбызга алдык үтә дә сәләтле тавышлар чыгара алырлык, башка артистларның тавышын кабатлый алырлык бер кызны, аның исеме Эльмира, ул Барс Медиа компаниясе оештырган кастингга шаузды, безгә эләкте, без аны сайлап алдык. Менә Эльмира белән әлегә эшлибез, аның актерлык осталыгын өстендә аны камилләштерәбез. Гомумән алганда пародиялар безнең театрыбызда билгеле бер урын алып тора. Ират күрсәтә, Иратны пародирует, әйме. Менә хатын-кыз тавышлары, алар бик сирәк инде дөресен әйткәндә күрсәткәннәр. Барбер теге ел саен бер кешене күрсәтеп булмый бит инде, әзрәк разнообразие дигән әйбер кирәк. Менә ул Эльмира безнең бөтен җырчыларны күрсәтә. Менә Хәнияләрне, Зәйнәпләрне, рус эстрадасы дисемме, чит ил эстрадасы дисемме, татарныкын бөтенесе күрсәтә. Без аны кайракта шаккатабыз. Ул үзе менә сәхнәгә чыга да, әнсә җырлап йөри. Кем соң бу? Шакира җырлый что ли? Оказывается, не җырлап утыра икән. Шул Эльмира җырлап утыра икән. Менә бик сәләтле кыз дөрсен әйткәндә. Әгәр дә бүген Зәңгәр күлгә кереп, иртәгә сәхнәгә чыга алмасам, барысына да TMTV каналга гаепле. Хей, киттек дуслар. Әдәгез. Безнең алып барышыбыз Дамир инде монда берничә тапкыр кыйган, конечно. Ул кыйын алгач инде неужели без дә кыйналмабыз? Шулай бит. Мин инде шушы форсаттан файдаланып үземнең якын туганнарыма, хатыным бер сәламнарымны җибәреп калам. Монда бит Гәлүш белән дә аяк туңа, брат. Гәлүш белән кит монда, кара син тегеләрне ничиләр. Ой, Булдымы? Мин куртка белән генә керермен, наверное. Дуслар, беренчесе китә хәзер. Раушан, син әзерме? Хәзер. Әйдә китик. Әбри, син точно әзер инде. Син бит монда теге главный дип әйтмисең бу эрештә. Мин теге авылда бассейн бар, без абый белән октябрь ахырына кадәр салкын суга сикерәбез, үзе бассейнда нәкъ шушы температурадагы су. Ләкин без мунчадан чыгып сикерә идек. Булай әле салкын көндә булай кергән юк. Әбри, гафу ит, монда мунча юк, әйдә сикер. Ну как, ничек? Әйбәт! Айдарны да озатып калабыз. Айдар, киттекме? Тырышып карыйбыз. Беренче тапкыр, белмим, егетләр чыктылар. Нишләп? Миш, шул кына алам. Әйдә, күп сөйләмә, давай. Брат, давай.
Давай, тезірек. Сен что-то тіпке кеттің әлі. Зато мен баш белән бергә чумдым. Менә Фәрит мында нигәдер сикермичә калдылар. Брат, менә шушындый дураклар белән эшләп ятабыз инде дөрес әйткәндә. Менә мин киендә рәхәт миңа җылы, Аллага шөкер. Сен булар өчен тегендәй аддуват итәсең дисеңме? Юк, аддуват ситмим, брат. Начальник кеше бер эш кешене эшләтер. Яратасың инде сеңне. Да. Хөрмәтле дуслар, бүгенге көндә безнең начальник үзгәрде. Ал машина. Яңа. Начальник хәзер безнең Айдар. Фәритне увольняем. Зәңгәр күл, бик матур күл тирәсе, кар һәм боз. Сезнең белән булдылар рәвешләр һәм шоу-біз. Дуслар безнең алып баручы кая? Белмибез. Ана бит. Вот дурак бу. Пока-пока. Пока. Пока. Шоу-біз тапшыруы ахырына якынлашты. Татар эстрадасы яңалыкларын ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram челтәрләрендә күзәтеп барыгыз. Мин Ландыш Нигъмәтҗанова сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Бәхетле булыгыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.